Ирле хатынлы большаковлар яңа шәһәр зиратында җирләнгән якыннарының каберләрен зиярат кылырга килгәннәр. Пасха бәйрәменең 9нчы көнендә үткәрелә торган ата-аналарны искә алуны бер елны да калдырмаска тырышалар. Кем үлгән, шуларны искә аласыз инде? Кемнәр туган, кемнәр ниләр, бөтенесен искә ала торган кем. Әниләр. Килгәч күңелгә тынычсызлык юк. Килеп киткәчтән алар хәлләрен белгәч, уже барганны алалар. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белди халык. Христиан динен тотучылар бу көнне көтеп алалар. Алдан килеп кабер өсләрен корыган үләннәрдән чистарталар. Ширкәүләргә барып туганнары, якыннары рухына дугалар укыйлар. Праздник Радоницы. Это пасхальное приветствие нашим усопшим. Вот в этот день все православные христиане посещают кладбище. Я приехала из Челнов. Да, здесь родители, все близкие, всю жизнь здесь прожила. Радоницада кабер өсләрендә азык-төлек манылган Пасха йомыркалары калдыру гадәткә кергән. Көн дәвамында зират тирәсеннән кеше өзелми. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, бакыйлыкка күчкән якыннарын искә алырга килүчеләр берсен-берсе алыштыра тора. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.